Исәміз Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вакыты, студияда мен Румел Карамиев. Игътибарыгызга бүгінгі программаның төп темалары. Зия бистәсендәге 17-19 йортында яшәүчеләр инде 4 көн утсыз яшәргә мәҗбүр. Сәбәбен хәбәрчебез ачыклады. Урамда кино күрсәтәчәкләр. Пенсия фонды идарәсе җәйге кино дип аталган яңа проект тәкъдим итә. Фитр садакасы хаҗ яңалыклары Чаллы мәчетләрендә булачак ураза гаете. Булар барысы да безнең махсус рубрикада. Анапада Сергей Субботинны тоткарладылар. Есігізге төшерәм, Чаллының яңга каршы бүлек башлыгы ришвәт алуда гаепләнә. Сергей Субботин брандмастер директор Евгений Шишмарев аша КамАЗ жилбыт оешмасы директорынан 159 мең сум акча ала. Ул исә акчаны коткаручыларга Facebook күзәтчелегендә бирә. Субботин был задержан 10 июля. Анапада Субботинның изенә төштеләр, Чаллыга кайтардылар. Ул үз вазифасыннан үз максатларында файдалануда гаепләнә. Гаебен тулысынча таныды. Судаңа үй аресты билгеләде. Сергей Субботинга 4 елга кадәр иректән мәхрүм ителү яный. Аның урынбасары Алексей Ящук үй арестында. Евгений Шишмарев та сак астына алынды. Чаллыда хокук сакчыларын кыскартачаклар. Бүген бу хакта Ички эшләр идарәсендә узган киңәшмәдә хәбәр иттеләр. Бердә ярты еллык эш нәтиҗәләренә йомбак ясадылар. Чаллы хокук сакчылары республикада иң яхшылардан санала. Моны җинаятьчеләрне ачу дәрәҗәсенең югары булуында дәлилли. Әйтик, быел наркотикларның законсыз әйләнеше белән бәйле 161 җинаять ачыкланган. Чаллыда коррупциягә каршы көрәштә нәтиҗәле 7 ай эчендә 60-ка якын коррупция очрагы теркәлде. Азартлы уеннар оештыручыларга карата 14 җинаять кузгатылды. Тик күрсәткечләр яхшы булу хокук сакчыларын кыскартудан коткарып кала алмый. В ближайшем будущем предстоит неизбежное сокращение. Безгә шәхси штатны кыскарту яный. Бу Россиянең бюджет финанславын киметүе белән бәйле. Кичә президент Ички эшләр министрлыгында 10%-ка кыскарту турында буйрыкка кул куйды. Берничә көннән Чаллы хокук сакчылары Казанга китә. Алар 18 июльдән 20 августка кадәр Башкалада су спорты төрләре буенча узачак дөнья чемпионатында тәртип саклаячак. Үзексез яңгырлар фатирларга да үтеп керде. Зият бистәсендәге 17-19 йортында яшәүчеләр инде 4-нче көн утсыз яшәргә мәҗбүр. Моңа йортта капиталь төзекләндерүнең сыйфатсыз башкарылуы сәбәп булган. Хәзер зыян күрүчеләр төзүчеләрнең җавап бирүен тели. Туларак безнең алдагы материалда. Затопило до 2-го этажа. 17-19 йортында яшәүчеләр үзләренә килгән зыянны исәпләү белән мәшгуль. Ремонт бригадасы 9-нчы подъезд түбәсен ябып өлгермәү аркасында 12 фатирны су баса. В субботу дождя не было, можно было. Шимбе яңгыр яумады, әмма түбә ябучылар эшкә чыкмадылар. Төнлә исә көчле яңгыр яуды. Ул төнге 12-дән иртәнге 7-гә кадәр дәвам итте. Ишекләрдән дә, розеткалардан да су акты. Мы то, что звонили на выходных, говорили то, что Шимбе көнне идарә итүче компанияга шалтыратып розеткалар аша су керүен хәбәр иттек. Ток сугыннан куркабыз дидек. Алар безгә өйдән чыкмаска киңәш иттеләр. Янгын чыкса дип сорагач, сүндерербез дип җавап кайтардылар. 9-нчы подъездда электрны үзделәр. Тик түбә ябучылар төзекләндерү эшләрен дәвам итми. Хәзер 17-19 йортында яшәүчеләр бәла белән мөстәкыйль көрәшергә мәҗбүр. После жалобы жильцов все составы. Әлеге йортта яшәүчеләр зары буенча идарә итүче оешма катнашында 12 акт төзедек. Подряд оешмасы зыянны капларга теләмәгән очракта судка мөрәҗәгать итәчәкбез. Шәһәрдәшләр милегенә килгән зыянны кайчан капларлар, бу сорау әлегә ачык кала. Айгөл Юнусова, Гөлназ Хәсәнова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ яңалыклар. Чаллы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Белгечләр кисәтеп тормый гына төзелешләрне тикшерәчәк, чөнки шәһәрдә эшчеләр имгәгән очраклары артты. Быел 5 шундый хәл булды. Аларның өчесендә эшчеләрнең гомерен саклап кала алмадылар. Бүген башкарма комитетта төзелештә куркынычсызлыкны тәэмин итү хакында сөйләштеләр.
Фажигалар барысында төзелеш оешмаларында тіркелген. Олар арасында Евростиль металлы кровля, Евроальянс строй, спецпокрытие энші. Her жетекші 500 сум көлемінде штраф төлеген. Если 10, 15, даже 20 лет назад в строительстве работали в основном. Элек төзелеште уку йортларын тәмамлаучылар эшлейді. Олар укыганда дәресләрнең 3тән 1 өлеше хезмәт урынында куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәүгә багышлана. Хәзер төзелештә гастробайтерлар эшли. Алар хәтта кагыйдә сүзен дә белми. Төзелештә 3 кешенең гомере өзелде. Фаҗигаларның 40% биеклектән егылып төшү нәтиҗәсендә. Мисал өчен спецпокрытие оешмасында апрельдә фасад төзекләндергәндә 3 эшче басып торган лифт килеп төште. С 9 этажа спустились на 8, затем... Лифт 9-нчы каттан 8-гә, аннан 7-гә төшкән, 7 белән 8-нче кат арасында туктап калган. Эшчеләр лифтның сул ягы төшә башлавын сизеп ала. Беркем дә пульт белән идарә итмәгән килеш платформа өзек-өзек астка төшә, 3-нче катка җиткәч өзелә. Бу очракта 3 кеше имгәнде, эшчеләрнең әле берсе һаман да эшкә чыга алмый, аның аягы сынган. Тикшерү барышында төзелеш лифтының дөрес беркетелмәве ачыкланды. Генераль директорга җавап тотарга туры киләчәк. Куркынычсызлык кагыйдәләре буенча эшчеләр каска кияргә, төзелеш урыны койма белән уратып алынган булырга тиеш. Күп кенә объектларда әлеге гадәти кагыйдәләр дә үтәлми. Шуңа күрә белгечләр кисәтми генә тикшерүләр оештырырга килеште. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Айрат Закиров, Шалы ТВ, яңалыклар. Шебешләрне күзен саныйлар Дәүләт Думасында шундай нәтиҗәгә килгәннәр. Россиядә физик затларның белгенлеге процедурасы турындагы законны кечиктерделәр. Әлеге канун 1 июльдә гамәлгә керергә тиеш иде. Депутатлар 2нче укылышта документка төзәтмәләр кертте. Хәзер илдә белгенлек турындагы эшләрне 1 октябрьдә карый башларлар дип фаразлана. Закон гамәлгә кергән чиракта иҗаты 500 мең сумнан артык булган һәм аны түли алмаган һәркем үзен банкрот дип игълан итә алачак. Тик шунысы да бар, әлеге процедурадан соң 5 ел дәвамында кеше кредит рәсмиләштерә алмаячак. Урамда кино күрсәтәчәкләр пенсия фонды идарәсе җәйге кино дип аталган яңа проект тәкъдим итә. Идарә башлыгы Эдуард Фәттах сүзләренә караганда, беренче фильмны һава торышы яхшыру белән күрсәтәчәкләр. Шәһәрдәшләр игътибарына патриотик рухтагы күңелләрдә яхшылык тәрбияли торган кинолар гына тәкъдим ителәчәк. Проектны халык хупласа, идарә киләчәктә дә җәйге кинотеатр өчен махсус урын булдырырга ниятли. Пока мы, конечно, будем делать просто выездные. Күчмә кинотеатрлары оештыру өчен бөтен техник мөмкинлекләре бездә бар. Шәһәрдәшләр афишаларны үзләренең ишек алларында күрә алачак. Җәйге кинотеатрлар халык белән тагы да якынаю өчен оештырыла. Әле күптән түгел генә старт алган мобиль пенсия фонды проекты да шул максатны күздә тота. Исегезгә төшерәм, белгечләр микроавтобус белән урыннарга чыга, ишек алларында консультациялар үткәрә. Нәтиҗәдә күпләр үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алды. 4 кеше пенсияларын кире исәпләтүгә иреште. Иртәгә шундый очрашу 18:12 йорты янында булачак. Рөстәм Миңнеханов белән Сергей Брилев әңгәмәсен 16 июль көне 18 сәгать 30 минутта Россия 24 телеканалында күрсәтәчәкләр. Шулай ук 18 июльдә язма Россия 1 каналында 10:05 минутта эфирга чыгачак. Исегезгә төшерәм, танылган Россия журналисты Татарстан лидеры белән Чаллыда әңгәмә оештырды. Әңгәмә Рөстәм Миңнеханов белән 5 кич проекты кысаларында яздырылды. Чаллы ТВ каналында бу интервьюны 22 июльдә 18 сәгать 50 минутта карарга мөмкин булачак. Рамазан айы рубрикасы кысаларында ислам дөньясы яңалыклары белән таныштырубызны дәвам итәбез. Фитр садакасы, хаҗ яңалыклары, Чаллы мәчетләрендә булачак ураза гаете турында тулырак безнең хәбәрчебез Айгөл Юнысова сөйләшәк. Бисмиллахир-рахманир-рахим. 17 июльдә ураза гаете булачак дини бәйрәм Чаллы мәчетләрендә иртәнге сәгать 8-дә башлана. Шәһәр имамнары җыелышта шундый карарга килде. Бәйрәм вәгазеннән соң гает намазы укылачак. Бәйрәм дөньядагы миллионнан артык мөселманнарны берләштерә. Алар уразадан соң да изге гамәлләр кылуны дәвам итә. Мөселманнар гает намазына кадәр мохтаҗларга фитр садакасын биреп өлгерергә тиеш. Аның күләме арпа һәм йөзем бәясеннән чыгып билгеләнде. Быел ул 100 сумнан алып 500 сумга кадәр. Һәр мөселман аны матди хәленә карап төли. Фидия күләме исә быел 200 сумны тәшкил итә. Аны җитди сәбәп белән уразаны калдыручылар түли.
Рамазан айынан соң мәчетләрдә хаҗга җыенучылар өчен әзерлек дәресләре башланачак. Быел хаҗ кылу сентябрьгә билгеләнгән. Бу уңайдан Мәскәүдә хаҗ эшләре буенча вәкаләтле вәкил катнашында киңәшмә узды. Анда изге сәфәргә әзерлек мәсьәләләре күтәрелде. Квоталар билгеләнде. Аның нигезендә Татарстанга 1500 квота бирелә. Айгөл Янусова, Шол ТВ, яңалыклар. Һәм ураза тотучылар игътибарына чираттагы безнең мәгълүматыбыз бүген Рамазан аеның 27нче көне иртәге сәхәр ашу төнге 1:06 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 20 сәгать 5 минутта. Тоткан уразаларыгызның савабына ирешергә язсын. Иртәгә Чаллыда Петров бәйрәме үтәчәк. Ул беренче тапкыр ипподром мәйданында оештырыла. Җыр-бию, уен-көлке, мәзәкләр бәйрәмнең программасы шактый бай. Биредә Петров гүзәлендә сайлаячаклар. Гармончылар чыгышы, популяр артистлар концерты да булачак. Бәйрәм кичке сәгать 6-да башлана. Сыйфатлы матур һәм кулай бәядән Чаллыда Пятигорскидан мех күргәзмәсе ачылды. Кышкы киемнәр барысы да үзенчәлекле. Ярминкә туннарның 1000-нән артык төрен тәкъдим итә. Озын һәм кыска заманча туннар чәшке һәм мутоннан. Баш киемнәре төрләрен санап бетергесез, күңелең нинди интели шунысын сайлап ал. Бәяләре кулай, бөтен өлчәмнәр дә бар. КамАЗ мәдәният йортында тун базары дип исемләнгән ярминкә ачылды. На нашей выставке представлены шубы Пит. Безнең күргәзмәдә Пятигорскидагы 5 фабриканың туннары урын алды. Аларны теккәндә бары тик яхшы материаллар гына кулланыла. Без сыйфатлы туннар һәм аларга кулай бәяләр гарантияләйбез. Туннар сыйфаты өчен борчыласы юк. Пятигорский инде күптәннән Россиядә мех фабрикасы үзәге буларак танылды. Я уже приобретала здесь несколько лет назад шубу. Мин берничә ел элек биредә тун алган идем. Хәзер яңа төрләрен киеп карарга килдем. Инде баш киеме алдым. Биредә барлык яшьтәгеләр өчен киемнәр бар. Шуңа күрә теләгән һәркем килә ала. Монда бик әйбәт туннар, бик матур качестволары бик әйбәт. Дусларымны да чакырачакмын. Әле һаман да күңелегезгә ошаган тун таба алмыйсызмы? Туннар ярминкәсенә ашыгыгыз. Күргәзмә 14 июльдән 19 июльгә кадәр эшләячәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән саулашам. Исән-имин булыгыз. Хөрмәтле дин кардәшләр, Хәләл центр сезне изге Рамазан ае белән котлый һәм үзенә чакыра. Биредә дини әдәбият, хәләл косметика, парфюмерия, азык-төлек һәм мөселманнар өчен киемнәр тәкъдим ителә. Хәләл центр, Яңа шәһәр 27/09А. Рамазан ае мөбарәк булсын. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе.
Ураза гаит уңайыннан Шоллы ТВ каналы телевизор караучыларга бүләк әзерләй. 17 июль кичке эфирда бары татар тапшырулары гына. 18 сәгать 25 минутта Еллар юллар программасы. Тапшыруның кунагы Җәмигъ мәчете имам хатибы Мәлик хәзрәт Ибраһимов. 18 сәгать 50 минутта Кыйбла программасы. Ураза гаитеннән тулы репортаж. 19 сәгать 10 минутта безнең җырчы телевизион конкурсының финал концерты. Бәйрәм кичен Шоллы ТВ каналы белән бергә үткәрик.